Әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Минем исемем Зөһрә. Мин кече эшмәкәрлекнең, кече һәм урта эшмәкәрлекнең бүгенге халәте һәм аның ислам икътисады моделендәге урыны. Әйе. Бу тема минем аңлавымча барыбызга да кызык инде, әйеме? Барыбыз да Үзегез табыгызмы, Дмитрий? Дөрес ачмабыз. Юк, юк, әйдә, әйдә, ач. Мин каушыйм хәзер инде. План буенча шулай булган дип специаль лечение бирү. Әнә тегендә түгелме, 26 нчы анда презентация аша. Син түгелме? Юк. Башта. Кече һәм урта бизнес, базар структурасы буларак, эшкуарлык сайлау алуын тәэмин итәргә һәм җитештерүне нәтиҗәле оештыруга стимул бирергә сәләтле. Дөньяның барлык илләрендә дә төрле профильдәге кече предприятиеләр эшли. Кайбер алга киткән илләр киткән дәүләтләрдә кече предприятиеләрнең тулаем эчке продуктка керткән өлеше, ягъни внутренний продукт, 50 проценттан артып китә. Кече бизнес белән турыдан-туры бәйле түбәндәге факторларның йогынтысы тулаем икътисадны савыктыру өчен уңай шартлар тудыра. Конкурентлы мохит үсә, товарлар һәм хезмәт күрсәтүләр базары тулыландыру бара, хезмәт хакы дәрәҗәсе турыдан-туры хезмәт нәтиҗәләренә бәйле булган өстәмә эш урыннары, шартлар тудырыла, бу коллектив әгъзаларының кызыксынуын арттыра, кулланучылар секторы киңәйтелә һәм динамик рәвештә үзгәрә. Җирле чимал, хезмәт һәм җитештерү ресурслары яхшырак файдаланыла. 2018 нче елда оешмаларны кече һәм урта эшмәкәрлеккә кертү критерийлары билгеләнгән. Мәсәлән, узган календарь елында хезмәткәрләрнең исемлек буенча урта саны микропредприятиеләр өчен бу 15 кеше, кече предприятиеләр өчен 16 кешедән 100 кешегә хәтлек, урта предприятиеләр өчен 101 кешедән 250 кешегә хәтлек. Салым исәпләре кагыйдәләре буенча бер ел эчендә керемнәрнең чикләре микропредприятиеләр өчен бу 120 миллион сум, кече предприятиеләр өчен 800 миллион сум, ә урта предприятиеләр өчен 2000 миллион сум. Һәм шулай ук 2018 2018 елның мартындагы статистиканы карасаң, кече һәм урта предприятиеләр Россиядә 6 миллионнан артык. Кече һәм урта эшмәкәрлек эшчәнлеген характерлап, түбәндәге функцияләрне билгеләргә мөмкин. Мәсәлән, халыкның товар һәм хезмәт күрсәтүләргә булган ихтыяҗын канәгатьләндерү, хезмәт күрсәтү сыйфатын һәм мәдәниятен күтәрү, халыкның шәхси кертемнәрен кертү аркасында җитештерүне үстерү, хезмәт базарына яңа эш урыннары булдыру, фәнни-техник прогрессны стимуллаштыру. Ислам икътисадына карап, анарда базар икътисады сыйфатлары булуы турында шулай ук нәтиҗә ясарга була. Шәхси милеккә хокук, табыш алырга рөхсәт, инвестицияләргә рөхсәт булу. Тик икътисадның ислам концепциясе һәм базар арасындагы арасында сизелерлек шундый аерма бар. Базар идеологиясенең идеологиясе кешенең шәхси мәнфәгатьләренә буйсынган вакытта, ислам икътисады концепциясенең мөһим элементы булып Коръәнгә нигезләнгән социаль һәм әхлакый принциплар тора. Матди һәм рухи байлыклардан ислам хәерче катламының социаль һәм әхлакый хокукы хисабына икътисадның үсүенә юл куймый. Дәүләт байлардан фәкыйрьләргә бүлеп бирү функциясен башкара, шулай ук мораль аспектлар базар икътисадының һәм ислам концепцияләре арасындагы аерым мөһим элементы булып тора. Ислам дөнья ислам дөньясы дөнья системасының шактый өлешен тәшкил итә. Ә ислам икътисады булган илләр хәзерге вакытта дөньякүләм икътисади, сәяси, мәдәни киңлеккә актив кертелә. Исламда хосусый милек хокукы таныла һәм аны тулысынча яклау гарантияләнә. Әмма бөтен җәмгыять өчен файдалы итеп башкарыла торган кайбер таләпләр билгеләнгән. Мәсәлән, иҗтимагый файдалы ресурсларга хосусый милек хокукын чикләү, ягъни Аллаһ тарафыннан бирелгән бөтен кешегә дә тигез дәрәҗәдә табигый байлык. Чикләүләр ике төр милек белән дә бәйләнгән кайбер төр хезмәт хакына, җитештерүгә һәм чыгымнарга кагыла. Гомуми милек, ягъни халык халык милке, беркемгә дә аның белән шәхси милекче булырга рөхсәт ителми, чөнки бу җәмгыятьнең калган әгъзаларының хокукларын бозуга китерергә мөмкин. Ислам икътисады күзлегеннән караганда, шәхси милеккә ия булу ихтыяҗы Аллаһ Тәгалә биргән тумыштан биргән сыйфат. Аны үстерү һәм алга җибәрү ислам нигезендә дини һәм әхлакый кыйммәтләр ярдәмендә җайга салу зарур. Ислам икътисадында кече һәм урта эшмәкәрлек роле традицион икътисадтагы кебек үк мөһим, чөнки ул эш урыннары булдыра, базарны товар һәм хезмәт күрсәтүләр белән тулыландыра һәм шулай ук оешмалар ярдәмендә конкурентлы мохит үсә. Кече һәм урта эшмәкәрлек оешмалары хезмәтне куллану тирәлеген киңәйтергә, халыкның эшмәкәрлек эшчәнлеген тормышка ашыру өчен мөмкинлекләр тудырырга, иҗади көчләргә җигүгә, гаилә бизнесы үсешен стимуллаштырырга, социаль киңлекләргә, социаль киеренчелекләрне киметергә һәм ресурсларны саклый торган икътисади үсешне тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Шуның белән минем докладым тәмам. Сорауларыгыз булса. Сораулар шундый, менә бу хәзерге безнең Рәсәй шартларында бу ислам моделендагы кече эшмәкәрлекне тормышка ашырып буламы? Була, акчаң булса. Ну, акча бар ди, например. 50 мең. 50 мең, ну, смотря нинди... Ничек, ничек итеп менә нинди нигә кертеп була һәм аны ничек үстереп җибәрергә һәм алай тикшергәнегез юкмы, күпме вакытта шушы тоткан акчаларны кайтарып була? Мин сезнең рәхмәт соравыгыз өчен. Иң беренчедән, син Предприниматель, эшмәкәр буларак, үзеңнең эшеңне Аллаһ ризалыгы өчен башкарырга тиешсең, без моны беләбез, әйеме? Икенчедән, бу ниндидер эшмәкәрлек белән шөгыльләнүне башлар өчен бу нишаны, менә бу направлениене сиңа өйрәнергә кирәк. Син болай гына, мәсәлән, 50 мең тоттың да, у тебя выстрелило дигән сүз түгел. Шул. Ә инде нинди тиз арада синең предприятиең алга китә, бу инде синең кулыңда һәм Аллаһ Тәгалә кулында. Син нинди усилияләр куясың моның өчен? Синнән нинди отдача, син нинди, иң беренче чиратта син нинди команда җыясың? Бу, чөнки син үзең генә барып бер нәрсә дә эшли алмыйсың инде, отчасти, да? Вот. Ә нинди вакытта син киредән кайтара аласың керткән акчаларыңны, бу инде, әлбәттә, үзегезнең үзеннән тора. Монда менә ниндирәк нине сфераны әле теге үзләштерелеп бетермәгән сфералар бар дип уйлыйсыз? Ниндирәк? Мәсәлән, хәзерге вакытта хатын-кызлар, хәтта ир-атлар, минем уйлавымча, ну, зациклены на своей внешности дип әйтәм, на своем здоровье, самое главное, да? Һәм шуңа күрә, минемчә, менә бу именно, мәсәлән, хиджама. Менә моны, мәсәлән, минем үземнең шундый хыялым бар, мин хочу открыть свою свой косметологический салон, где будут работать именно профессионалы насчет хиджамы, да, именно Сөннәт бит инде, хиҗама ясау, правильно? Һәм бу, миңа кажется, минем уйлавымча, кешеләрнең сәламәтлеген, нияте, кешеләрнең сәламәтлеген яхшырту. Аннан соң төрле процедуралар ярдәмендә халыкның, хатын-кызларның тышкы кыяфәтен һәм аларның исәнлеген яхшырту ниятләре миндә бар. Һәм шуңа күрә ир-атларга нинди нинди өлкәдә Эшләргә алсын инде. Предпринимательство, сәүдә. Яхшы, ниндидер бер. Ә, менә бу ишеткәнегез бармы хәзер пекарня ачсаң, анда 100 мең бирәләр икән дип. Шундый ни бар ди, биржа труда аркылы. Шу һәм менә безнең мисал өчен Чаллыда адым саен шундый пекарнялар барлыкка килде. Монда бер ягъни шәхси эшмәкәрлекне ача һәм инде франшиза дип әйтик инде, франшизаларны кулланырга була, жар, свежар кебек шундый теге исеме инде урысча әйткәндә зарекомендовать иткән фирмаларның исемнәренең ниләрен кулланырга була, шулар исеменнән эшчәнлегеңне алырга була, алып барырга. Менә бу мисал өчен, менә сорау шундыйрак инде. Менә бөтен кеше бер юлы бер нидә. эшли башласалар, бер тармакта дип әйтик инде, анда бу уңай күренешме яисә тискәре күренеш дип уйлыйсызмы? Менә мин ачтым пекарня, син ачтың, сез ачтыгыз, бөтенебез ачтык пекарня һәм инде шушы нидә кайнап ятабыз. Бу уңай күренешме яисә ничек уйлыйсыз? Сезнең күзлектән караганда. Ну, беренчедән, бу бит инде бик зур конкуренция китерә, әйеме? Һәм бөтен кешедә дә шундый, минем уйлавымча, Аллаһ биргән сәләт бирелмәгән выстоять в этой конкуренции. Әгәр дә син үзеңдә шундый көчләрне сизәсең икән, син үзеңдә уверен икән, минемчә, почему нет? Любой, любой өлкәдә төрле, мәсәлән, нинди генә пекарня да булмасын, бик зур конкуренция әйеме? Син можешь выстроить такую, такой план действий, что син просто зайдешь в эту среду конкуренции, син просто можешь построить монополию. Ну, это, конечно, нереально. Но, мәсәлән, сезнең соравыгыз буенча пекарнялар белән бөтен кеше шуның белән шөгыльләнә башласа, нәрсәгә кирәк ул? Бу монда менә сезнең ике төрле килеп чыкты инде. Бер караганда, чынлап та ул конкуренцияне итеп товарның сыйфатын арттырырга бер сәбәп була, икенче яктан караганда ул бәяләрнең тотрыксыз булуына китерергә мөмкин. Ярар, рәхмәт. Сорауларыгыз бармы сезнең? Минем бер соравым бар. Укытучыларга өстәмә эш итеп, нинди эшмәкәрлек тәкъдим итәргә була? Укытучыларга? Укытучы һөнәрен сайлаучыларга. Мәсәлән, хәзергесе вакытта безнең социаль челтәр бик киң популяр, әйме? Шуңа күрә киңәш итер идем копирайтерга укырга. Мәсәлән, мин үзем дә копирайтер укыйм. Ул фрилансер, беләсеңме, фрилансер мөмкин икән. Работает удаленно. Мәсәлән, шулай ук син язасың, кем ул копирайтер? Копирайтер это тот человек, который пишет продающиеся посты. Укытучылар бит инде укыган кешеләр, аларның речь поставлены. Шуңа күрә копирайтер булсаң, син можешь в любой, мәсәлән, Инстаграмда ачасың үзеңнең страницаңны, начинаешь писать посты, которые, ну, баштан өйрәнәсең инде, ничек правильно заголовки писать, ничек дөрес итеп мәкаләләр язырга өйрәнәсең һәм төрле предприятие җитәкчеләре сиңа обращаться итәргә мөмкиннәр, чтобы аларның продуктларын продвигать, продавать. Хәзерге вакытта бу, бу бик популяр, минем уйлавымча. Чөнки можно работать просто на телефоне, очень удобно. Яхшы. Укытучы кешенең аның мәктәптә кайткач аның белән утырырга вакыт калмый бит. Өйдән чыгып китәсегез, шулай өйдән чыгып китәсегез килә, килмидер дип уйлыйм. Ә телефонда там, әгәр сезнең опытыгыз булса, өйрәнсәгез, менә бу өлкәне, әйеме? Учитель эшләп кайтса, хәзер бит аның компьютер дигәндә эш кайтса. Дәрестә парта астыннан язып Мин утыра. сезгә әйтәм, киңәш просто бик популяр хәзерге вакытта. Сезгә менә Казанда яшим, Казанда бик күп хатын-кызлар именно вот копирайтер укыйлар. Телебездә кооперация булып Репетиторство. Репетиторство. Специалист булса, агылачак кеше. Мәсәлән, менә шундый мин әйткән ысулларны да куллансагыз, җиңеләйтә тора. Английский за 3 месяца ясагыз, еще эффекты да булсын. Иң беренче минем тоткан шундый принцип бар. Сез нәрсә белән генә шөгыльләнсәгез дә, бу эш сезгә ошарга тиеш. Әгәр сез ул эш сезгә ошамый икән, сез бары тик акча эшләү максаты белән генә бу өлкәгә кереп китсәгез, берничек тә булмый. Бик күп кешеләр менә пекарня дип әйтегез, әмма акча эшләгән, акча бирәләр. Кереп китәсең, син ничего не умеешь.